الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Бөтен дөньяларны, бөтен аләмнәрне юктан бар итүче Аллаһ субханаһу ва таала хәмд сәнәбез булсын. Ике дөньяга рәхмәт булу җәнбеш пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламгә күңел түрәдән чыккан салават шәрифләребез ирешсен. Һәм бу изге җомга көннәрендә җомга намазларына җыелган барча дин кардәшләребезгә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтләре булсын. Җәмәгать, бер шундый сыйфат бар кешедә, бик зыянлы сыйфат, бик шундый таралган сыйфат кешеләр арасында, ул да булса ялкаулык сыйфаты. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәләм шул сыйфаттан куркып, Аллаһ Тәгаләдән дога кылып ярдәм сорап торган. Шундый догасы бар, мәшһүр догасы, күп җирдә искә алына. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәләм аны һәр вакытта укып торган. Аллаһумма инни аузу бика. Я Раббым, я Аллаһ, мин синнән ярдәм сорыйм. Минәл хамми, бер теге кайгыдан. Вәл хазани, бер борчудан. Вәл аҗзи, көчсезлектән. Вәл кәсәли, һәм ялкаулыктан ди. Вәл бухли, саранлыктан. Вәл җубни, курк, э, теге куркынычтан, курк, э, курку булудан. Вә далагиддайни, бурычлар өстән алудан һәм вагаләбәти риҗали һәм золымнарның э, зыяныннан дип менә шундый догасы бар. Аны инде менә без шулай өйрәнеп куйсак, гарәп телендә яхшы булыр иде өйрәнеп куйсак, инде гарәпчәсен белмәсәк тә, менә шулай мәгънәсен белеп, менә шулай дога кылып торсак та бик файдалы булыр иде җәмәгать. Һәм инде ул шундый бер сыйфат җәмәгать ни өчен Аллаһ Тәгаләдән Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм ярдәм сорады. Чөнки ул сыйфат кешегә зыян кыла ахирәттә дә һәм бу дөньяда яшәгәндә дә. Инде бу дөньяда яшәгәндә билгеле, ялкаулык булса, кеше бернинди теге нәтиҗәгә ирешә алмый. Ләкин җәмәгать ахирәт өчен аның зыяны тагын күбрәк. Чөнки бу дөньяны Аллаһ Тәгалә безгә теге бер тырышлык өчен бирде. Безнең аннары ахирәттә мәңгелек тормыш рәхәтлектә бер теге ял итүдә үтсен өчен. Монда безгә бер кыска гына бер мизгел бирде Аллаһ Тәгалә. Кемдер монда 70 ел яшәр, кемдер 50 ел яшәр, кемдер 100 ел яшәр. Кеше күпме яшәсә дә, менә бу бик кыска вакыт. Менә мәңгелек, мәңгелек аның чиге юк. Һәм 100 ел булсын. Менә шул мәңгелек белән 100 елны чагыштырсаң, менә бу бер 100 ел бер секунд та түгел. Бер секундтан да бер әзрәк бер нәрсә. Һәм менә шул кыска, кыска, кыска вакытта Аллаһ Тәгалә мөмин кешеләргә әйтте, теге менә бу сезгә дөнья тырышыр өчен. Монда теге менә шул мәңгелекнең нәтиҗәләрен күрер өчен. Һәм Аллаһ Тәгалә безгә көн саен диярлек җәмәгать бирә мөмкинчелекләр. Көн саен. Инде хәтта диннән ерак булган психологлар анда төрле кешеләр шундый исследованиеләр ясап, әйтәләр, бер кешегә бер көненә 100 тирә мөмкинчелек була үзенең тормышын яхшы якка үзгәртер өчен. 100 көненә 100 мөмкинчелек. Ниндидер бер кеше белән очраша, кайдыр бүтән бер э, анда э, бер э, вакыйгага очрый. Һәм менә шул ялкаулык сәбәпле менә бу мөмкинчелекләрне югалтып кала. Шулай ук Аллаһ Тәгалә безгә күп кенә монда сәләтләр биреп куйды кешеләргә. Сәләтләре бар кешенең. Кемнеңдер көч сәләте, кемнеңдер зиһен сәләте, кемнеңдер анда э, шундый э, теге баш яхшы эшли. Һәм инде менә кеше шул мөмкинчелекләр белән шул файдаланамы, юкмы, үзеннән тора. Һәм инде җәмәгать тагын бүтән нәрсә бар, ялкаулыкның ахирәткә зыяны нәрсәдә? Кеше шул сыйфат сәбәпле күп нәрсәне соңга калдыра. Аннары эшләрмен. Соңыннан эшләрмен әле. Аннары булыр әле, иртәгә булыр әле дип, кемдер тәүбәне соңга калдыра. Гөнаһлардан тәүбә итү. Кемдер шул гыйбадәтләрне соңга калдыра. Аннары соңрак эшләрмен дип. Кемдер әйтә, менә мин бу елда ураза тотмадым, икенче елда тотармын. Аннары икенче ел килеп җитә, ярар, бу елда да булмас, тагын өченче елда тотармын. Кемдер әйтә, мин бу елда килә алмадым мәчеткә, аннары икенче елда килермен. Мин бу елда дәресләрдә катнашмадым, Коръән уку дәресләрендә, аннары икенче елда катнашырмын. Күп кеше, менә укытабыз бит инде мәчеттә, шулай группалар җыела да, аннары шул группаның яртысы төшеп кала. Ни өчен? Шул ялкаулык сәбәпле. Барып, теге эштән арып кайттым, кешем юк. Ярар инде, беренче дәрескә бармадым, икенче дәрескә бармадым, өченче дәрескә барсам инде бер нәрсә аңламыйм. Ярар, икенче елда барырмын. Яңадан башлармын. Ләкин җәмәгать бу инде шул теге э, тормышыбызны бер төрле тәкъдирне дөрес аңламау. Без һаман теге өмет итәбез, безнең әле бу дөньяда озын гомерләребез, озын тормышларыбыз. Икенче елда әле вакытыбыз була дип. Ләкин без бит белмибез, икенче елда вакыт буламы, юкмы. Без икенче Рамазанга ирешәбезме, юкмы? Без икенче елга ирешәбезме, юкмы? Октябрь аена качан безнең укулар башлана? Шуңа күрә җәмәгать менә теге андый э, бер төрле фикерләү, менә шундый соңга калдыру булырга тиеш түгел. Менә кешенең бар икән фикере, Коръән укыйсым өйрәнәсе килә. Менә шунда ук мәчеткә барырга кирәк, шул ук көнне. Һәм инде анда бер бар бер укучы кеше бар, Коръән укучы кеше. Кем беләндер сөйләшеп, аралашып, хәзрәт янына кереп, бер кешене табып, менә мин укыйсым килә, менә бер кешене билгеләп куегыз минем миңа укытыр өчен. Һәрбер кеше белә укытырның, укытуның нинди зур савабы икәнлеген. Һәм инде менә шул эшне барбер эшләп була. Әгәр дә инде кеше дөрестән дә аның шундый нияте теләге булса җәмәгать. Һәм инде шул ялкаулыкларның э, сыйфаты, ялкау кешеләрнең сыйфатлары һәм инде бу сыйфатларны җәмәгать әйтәм иң беренчедән үзебез өчен. Теге бүтән кешеләрне билгеләр өчен түгел. Менә кара әле син ялкау икән. Үзебезгә карарга, минем бу ялкаулык сыйфаты юк микән? Мин ялкау кешеләрдән түгел микән? Һәм бер сыйфаты җәмәгать күп сөйләү. Менә ялкау кеше, кеше күп сөйләшергә ярата. Ул инде теге эш вакытында да сөйләшергә ярата әзрәк эшләр өчен. Инде эшкә чакырсаң, бер теге торышуга чакырсаң, ул үзенә теге сәбәпләрне табыр өчен сөйләшергә ярата. Менә килеп чыкмый, менә мондый эш бар, тегенди мәшәкать бар, менә шунда барасым бар, тегендә барасым бар, теге кеше чакырды, монда чакырдылар дип, барыбер бер сәбәп таба, менә ул эшкә керешмәсен өчен. Менә э, шулай бит инде мәчеткә кешене чакырасың, юлда очрагач, эй, нәрсә генә сөйләп китми ул кеше. Мәчеткә килмәс өчен. Менә мин соңрак аннары килермен әле. Әле вакытым юк ди. Һәм Аллаһ Тәгалә җәмәгать менә шул әйберне кисәтеп, инде Коръәндә әйтә: "Я әйюһәлләзина аману". Эй, сез иман китергән кешеләр, Аллаһ Тәгалә әйтә. Иманлы кешеләргә мөрәҗәгать итә. Әйтә: "Эй, сез иман китергән кешеләр! Ни өчен ди? Нигә сез сөйлисез шундый сүзләрне, кайсыларын үтәмисез ди?" Менә бер кешегә сөйләп куябыз да, яки бер вәгъдә бирәбез дә, менә шул эшне эшлә, эшлим, менә монда керәм, менә монда катнашам. Аннары инде шул эшкә ирешкәч, вакыты килгәч, инде кеше аны эшләми. Бер сәбәбе нәрсәдә? Ялкаулыкта. Эй, эшлисем килми. Эй, ярар әле бүтән кеше эшләр. Эй, ярар, мин бит әле точно әйтмәдем 100% иттереп. 80% кына әйткән идем. 20% булмаса да була дип. Әле бер шундый сүз таралган э, мусульманнар арасында теге иншалла дип әйтергә яраталар. Иншалла. Аллаһ бирсә дигән сүз гарәп телендә инде ул. Аллаһ бирсә. Аннары шул эш, эш, әйткән сүзне эшләмиләр. Менә э, хәтта шулай сүзләр бар, мусульман булмаган кешеләрдә шундый бер э, фикер икән таралган, э, теге бер мусульман кешеләрдән сорыйлар әйтә, менә бу эшне эшлибез микән? Бу кеше әйтә икән, мусульман кешесе әйтә, иншалла дип әйтә. Ә бу юк ди алайса. Теге исламны гарәп телен белмәгән кеше иншалла сүзен ха юк дип ишетә икән. Чөнки инде берничә шулай кеше белән очрашып караган, эшләп караган, иншалла сүзен әйтәләр дә эшләмиләр икән. Һәм үзенә инде бу теге мусульман булган кеше нәтиҗә ясады. Ә бу юк икән мусульманнарда, юк икән сүз. Шундый теге нәтиҗә ясаган. Менә без сүзебезгә шундый бер җәмәгать э, сүз табабыз. Иншалла дип әйтәбез дә, аннары сорыйбыз да, ни өчен эшләмәдең? Әйтәбез, Аллаһ теләмәде. Мин бит әйттем, Аллаһ теләсә, Аллаһ бирсә, Аллаһ теләмәде. Мин шуны эшләүне. Аллаһка сылтыйбыз безнең ялкаулыкларыбызны. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, эй сез иман китергән бәндәләр. Ни өчен ди сез шундый сүзләр сөйлисез, кайсыларын эшләмисез ди. Аннары Аллаһ Тәгалә шуны белән генә тамамланмый сүзне, аннары нәрсә ди? Кабура мактан индаллахи ан тақулу ма ла тафалун. Һәм Аллаһ Тәгаләнең ди ачуы теге бик зур дәрәҗәдә шундый нәрсәләргә ди, әгәр дә кеше сүзне әйтсә һәм шуны эшләмәсә. Кәбура мактан теге нәфрәт, Аллаһ Тәгалә нәфрәте шундый бер зур дәрәҗәдә ди Аллаһ Тәгалә. Шундый очракларга, кайчан кеше сүзен әйтә дә һәм әйткән сүзен эшләми. Икенче сыйфат җәмәгать шулай Коръәндә искә алына, инде бер төрле теге гыйбадәттә кешенең ялкаулыгы, тырыш, тырышсызлыгы, тырышмый гыйбадәттә. Аллаһ Тәгалә әйтә, «Иннәл мунафикина юхадиун Аллаһ». Дөреслектә ди, мунафик кешеләр, ике йөзле кешеләр Аллаһ Тәгаләне алдалыйлар ди. Ва хуа хадиухум. Ләкин ди Аллаһ Тәгалә аларның шул ялган эшләрен үзләренә кайтарачак ди. Аллаһ Тәгаләнең шул сыйфаты, ул ялган нәрсәне үзләренә зыяны үзләренә кайтачак ди. Ва иза каму иля салати каму кусала. Һәм ди андый кешеләр, ике йөзле кешеләр, кем Аллаһ Тәгаләне алдалый, алар ди намазга басканда ялкан ялкау хәлдә басалар ди. Кусала, алар ди ялкау хәлдә басалар. Юраунан наса. Кешеләр күргәндә генә теге намазны тырышып укыйлар. Кешеләр күргән вакытта гына. Үзләре генә булганда укымыйлар, укысалар да бик ялкаулык белән укыйлар. Ва ла язкуруна Аллаһа илля калила. Һәм Аллаһ Тәгаләне ди искә алганда бик сирәк, бик әз искә алалар ди. Коръәндә Аллаһ Тәгалә шул кешеләрнең сыйфатларын күсәлә ялкаулар ди, намазга ялкау хәлдә басалар. Бу инде ике йөзлекле кешеләрнең сыйфатлары җәмәгать. Һәм инде менә бу бер төрле теге кешенең менә бу э, индикатор. Менә Аллаһ Тәгалә безгә көненә 5 тапкыр намаз укырга кушты. Һәм менә безнең шул индикатор, менә безнең бу ялкаулык сыйфаты нинди дәрәҗәдә? Әгәр дә бишесен дә тырышып укыйбыз намазны, вакытында тәһарәтләр алып, бөтен сүрәләрне укып, бөтен рукукларны, сәҗдәләрне эшләп, димәк, безнең тырышлык югары дәрәҗәдә. Әгәр дә инде шул биш намазның, мәсәлән, икесен яхшы укыйбыз, Анда илә белән икендене көн уртасында. Ә иртәнгесен, ахшамын, ястүсен инде болай гына укыйбыз, тизрәк кенә. Тиз рәвештә, тиз дәрәҗәдә. Димәк, безнең тырышлыгыбыз дәрәҗәсе әзрәк. Инде бишесен дә шулай укысак, тизрәк кенә теге тәһарәтне тиз генә алып, намазга тиз генә басып, тиз генә бетереп, димәк, безнең тырышлыгыбыз бик түбән дәрәҗәдә. Менә бу безнең индикатор җәмәгать. Һәм инде кемдер әйтергә мөмкин, менә намаз укымаган да кешеләр тырышалар. Әйе, җәмәгать, алай булырга мөмкин. Намаз укучы да кеше намазны яхшы укый, тырышып укый, ә тормышта үзе ялкау. Һәм киресенчә дә булырга мөмкин. Кеше үзе тырыш, ләкин намазларны укымый, мәсәлән. Ләкин бу җәмәгать, бу сирәк дигән э, хәл, искәрмә. Искәрмә була. Ләкин җәмәгать асылда инде менә шул ул ике әйбер бәйле. Ничек без гыйбадәттә тырышабыз, ничек без Аллаһ Тәгаләнең хокукларын үти, үтибез, шулай ук без инде тормышта да тормышны алып барабыз. Һәм киресенчә, әгәр дә инде безнең шундый бер ялкаулык бар, гыйбадәткә карата, димәк, тормышта да безнең ул сыйфатларыбыз килеп чыга. Һәм инде җәмәгать менә бу сыйфаттан котылу юллары, аның әле хәтәләге нәрсә дә, беренчедән ул сизелми торган сыйфат. Кеше теге сизми аны, ул менә э, бер теге сабыр, сабырсызлыкны кеше сизеп ала. Менә ул мин кызу кеше дип әйтеп куя үзе турында. Һәм бүтән сыйфатларны кеше болай тиз сизә. Ә ялкаулыкны тиз сизеп булмый. Ул инде кайчан сизелә? Бөтенләй теге тормыш ишелә башлагач кына, аннары кеше әйтә, туктале, мин ялкау кеше ахыры. Ә болай инде гади тормышта ул аны сизми. Юк, мин ардым, минем хәлем юк, мин авырыйм, бүтән сәбәпләр табып кеше әле бу сыйфатны танымый. Һәм икенче нәрсә бар, ул сыйфатның җәмәгать, ул бик тиз теге үсә. Бик тиз кеше шул сыйфатка кереп, инде ул сыйфат үсеп китә. Һәм инде беренчедән нәрсә эшләргә кирәк, җәмәгать, беренче киңәш инде әлбәттә дога кылу. Менә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәләм дога кылган кебек, безгә дә шулай тырышырга дога кылырга. Икенче киңәш Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәләм инде әйткән хадисләр буенча буенча әзрәк ашарга һәм күбрәк хәрәкәт итәргә. Хәрәкәттә бәрәкәт дигән сүзләребез бар. Ашаганда шул ашказанны эшкә бүлеп ашагыз. Әле ул икенче дәрәҗә, ашауның икенче дәрәҗәсе, беренче дәрәҗәсендә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәләм әйтте, кешеләр кешегә тормышны алып барыр өчен бер теге кулга сыерлык ризык җитә дигән сүз бар. Кулга сыерлык ризык җитә дигән э, шундый. Ансы җитмәсә дип пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм, ансы җитмәсә, алайса ди аш казанны эчкә бүлсен. Бер өлеш ашауга, бер өлеш эчүгә, бер өлеш э, һавага. Бу икенче дәрәҗәдә җәмәгать. Инде беренче дәрәҗәдә шул бер кулга сыерлык ризыкны Ашый алмасак, әз булса дип, инде менә шул икенче дәрәҗәне булса да тырышырга кирәк үтәргә. Чөнки бүгенге көндә шундый тормыш китте, ризыклар бик күп, нинди генә ризык юк. Кибеткә керсәң, сумка тутырып ризык алып чыгасың, бусы да яхшы, бусы да яхшы, бусы да авыз итәсе килә дип, аннары инде ул ризыкларыбыз холодильникта тулып, инде э, бозылып та куя. Менә ул теге якны тормышта дөресәргә кирәк бөтен яктан җәмәгать. Һәм инде шул хәрәкәткә инде үзебезне мәҗбүрләү кирәк, җәмәгать, тырышырга. Менә һәр вакытта теге э, бер үзебезгә сәбәп табырга, өйдән чыгып китергә. Менә әлбәттә өйгә кереп утыру рәхәт, ял итеп тору рәхәт, ләкин инде менә үзебезгә менә шул изгелектә катнашу бигрәк тә, менә мәчеткә барам, намазда катнашам, шундый бер теге э, теләкләр, ниятләр булып торырга тиеш. Аннары җәмәгать тәкъдир мәсьәләсен онытмау, Аллаһ Тәгалә безгә безне бу дөньяда теге вакытлыча гына урнаштырды һәм инде без бу дөньядан тиздән китәбез. Бәлки иртәгә үк китәбез. Шуңа күрә менә бу мәсьәләне күз алдыбызда тотып, инде һәрбер Аллаһ Тәгалә биргән мөмкинчелекләрне кулланырга тырышырга. Э, шулай ук җәмәгать үзебезгә менә шул э, ниятләрне, планнарны зурайтып торырга кирәк. Мәсәлән, менә шул ук намаз мәсәле, мисалы, менә э, намазга өйрәнәбез, намазга йөри башлыйбыз һәм күп вакытта, мәсәлән, кеше менә илә намазына йөри башлый. Менә илә намазына килә, әлхәмдүлилләһ, тырыша һәм инде бер ел үтә, илә намазына килә, ике ел үтә, илә намазына килә, өч ел үтә, илә намазына килә. Аннары, мәсәлән, кемдер ястү намазына йөри. Эштән соң менә рәхәт, ястү намазыннан соң килә мәчеткә. Бер ел үлә, ел үтә, ястү намазына йөри, ике ел үтә, ястү намазына йөри, өч ел үтә, ястү намазына йөри. Әллә ни үзгәрешләр юк. Менә ул яктан да җәмәгать кирәк инде тырышырга, менә тормышыбызга теге нагрузканы арттыру. Менә бер ел, мәсәлән, өйлә намазына йөрдек, әлхәмдүлилләһ, булдырабыз, килеп чыга, көн саен булмаса да, атнага берничә көн киләбез. Туктале, менә ястү намазына да барыйм әле. Өйлә белән ястүне куша башлый, ике намазга килә башлый. Аннары там бер ел үтте, илә белән яшьтүгә йөрим, карале, җайландым, яхшы булды, туктале, хәзер икенде намазны кушыйм, иртәнге намазны кушыйм. Шулай әкрен-әкрен генә инде иң хәерлесе, менә шулай әйтәм бит, менә пенсиягә чыккач, вакытларыбыз күбәйгәч, инде вакытларыбыз күбәйгәч, ялкаулыкларыбыз да артып бара бит инде. Менә шу туктале, өйдә утырмыйм, вакытым бар, менә э, үземә шул бер максат, менә мәчеткә барам. Бу көн бер мәчеткә, икенче көн икенче мәчеткә, өченче көн менә ерак мәчеткә барам, җәяү генә барып кайтам, күбрәк хәрәкәт булсын өчен дип, аннары шуннан өйгә кайтам дип, менә шундый тормышыбызда бер төрле э, үзгәрешләр, бер төрле үсешләр һәрвакытта булып торырга тиеш. Һәм инде җәмәгать тагын бер киңәш, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәләмнең, сахабәләрнең тормышларын өйрәнү, уку. Хәзер китаплар бик күп, анда роликлар интернетта бик күп, ютубта. Шул сахабәләрнең тормышы дип кертәбез дә, мәсәлән, машинада барганда һәм инде аның тормышы турында тыңлап барабыз. Ничек ул үзенең э, тормышын төзеде, ничек көне буе нишләде, кая барды, кем белән аралашты, ничек тырышты дип, Менә шул эшләрне өйрәнеп, күреп, без дә инде шулай дәртләнеп китәбез. Туктале, менә мин дә шул мисал алып, шулай эшләрне эшләргә тырышыйм әле дип, шундый бер безнең дә бер теләк, ният булачак тормышта. Менә шундый инде җәмәгать киңәшләр. Аллаһ Тәгалә безгә һәрберебезгә тырыш кешеләрдән булырга насыйп итсен. Шул тырышлыкларыбыз белән гыйбадәтләр кылып, изгелекләр кылып, инде җәннәт әһелләреннән булырга насыйп итсен Аллаһ Тәгалә. Баракаллаһу лана ва лакум фил Кур'анил азим, нафана ва иякум бил аяти ва зикрил хаким. Иннәһу һуа җавалул карим ва самиуд дуа.